Hayırlı kеш, эфирда яңғар чарылышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Республика районларында үзара салым хакында карар кабул иттеләр. Иске Абдул халкы әлеге акчалар ярдәмендә нинди проблемаларны хәл итәргә тели, Гүзәл Шихапова ачыклады. Кагыйдә бузучыларга һәркем шелтә белдерә ала. Гәрәзле телефоннар өчен халык инспекторы исемле махсус программа гамәлдә. Машина йөртүчеләрдә гаепле балаларда кагыйдәләрне боза. Язгы каникуллар чорында ЮХИДИ хезмәткәрләре акцияләр оештыра. Башларында түбәтәй, кулларында изге китап. Чаллы республика балаларын һәм яшүсмерләрен Коръән уку бәйгесенә җыйды. Татарстан районнарында референдумнар узды. Биредә халык үзара салым җыю хакында карар кабул итү өчен тавыш бирде. Әлеге программа республика президенты Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча 2013 елдан бирле башкарыла. Программа авылларны төзекләндерергә ярдәм итәр һәм халыкны борчыган башка күп кенә проблемаларны чишү максатыннан кертелде. Республика буенча авылларда яшәүчеләр бер кеше исәбеннән 100 сумнан алып 300 сумга кадәр салым җыя. Дәүләт исә әлеге акчаларны 4 тапкыр арттырып кайтара. Программа эшли башлаганнан бирле республика хазинасыннан районнарга 330 миллион сумга якын акча бүленеп бирелде. Акчалар юлларны төзекләндерүгә, урамнарны яктыртуга, шишмәләрне яңартырга тотылды. Референдум Тукай районының Иске Абдул авылында менә инде икенче тапкыр узган. Авыл халкы программа кысаларында нинди проблемаларны хәл иткән һәм тагын нәрсәгә өметләнә? Хәбәрчебез кызыксынды. Иске Абдул авылында республикадагы социаль программалар актив гамәлгә ашырыла. Былтыр гына чиста су программасы буенча су керткәннәр. Хәзер президент тарафыннан уздырылучы үзара салым программасында да катнашалар. Авыл советында үзара салымны беренче ел җыймыйлар. Узган елда октябрь айында халыктан акча җыйганнар. Хәзер инде исәп-хисап счетларына бу сума 4 тапкыр артып кайткан. Тиздән бу акчаларны эшкә җигәчәкләр. Ул суммага Мирәс авылында пожар гидранты куйдырабыз урамга. Һәм инде территорияга благоустройствога калганын тотачакбыз. Үзара салым акчасын халык ирекле рәвештә җыярга тиеш. Бу юлларны төзекләндерүгә, урамнарны яктыртуга, һәйкәлләр куюга тотылачак. Халыкның ризалыгын алыр өчен референдум уздырырга кирәк. Иске Абдулда референдум узган елларда үтте. Авыл советы җирлегенә 6 авыл керә, барлыгы 1000гә якын кеше яши. Референдумда авыл халкының 97% тавыш биргән. Бу Тукай районы буенча иң яхшы күрсәткеч. Халык каршы килмәде. 100 сумнан да тотып алып келдиләр, гелне дип түлибез дип сразу шулай дип тордылар. Республикада бүген күп кенә социаль программалар эшләп килә. Хөкүмәт өчен аларны гамәлгә ашыруда халыкның да катнашуы мөһим. Хәйран бирәбез 100 сум акчаны. Менә юллар төзергә, шишмәләрне карарга, күперләр рәтләсе булса рәтләргә, менә үйләргә билалла берсә, су кертеп битереп булмасмы инде. Режимда тавышыбызны бирдек, biz аңа бик риза. Biz bu жиналган акчаларга авылны самый главный чиста тоту, шишмәләрне тәртиптә булуын тоту һәм берәр бәла каза килсә, бер-беребезгә ярдәм итү өчен мин моны хуплап чыгам. Тавыш бирү бланкларында ук җыеласы акча күләмен 100 сум дип билгеләгәннәр. Күбесе җыелачак акчаны юллар төзекләндерүгә тоту яклы. Иске Абдулдагы юлларны ремонтлау өчен халыктан җыелган акча гына җитмәячәк. Шуңа күрә 2015 елда җыелган үзара салым акчасын алу белән Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарга багышлап паркны төзекләндерергә телиләр. Шулай ук авыл уртасында урнашкан әлеге чишмәне дә яңартачаклар. Ел башыннан республиканың 263 муниципаль берәмлегендә референдумнар узды. Ел азагына кадәр бу сан 745-кә җитәчәк. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Хулиганнар 4 шәһәрдәшне билгесез химик мәддә белән агылыйлар. 8нче комплекста алар үтеп баручы 35 яшьле хатын-кызны һәм аның 16 яшьле кызына газ баллоннан күзләренә сиптерә. Зыян күрүчеләрне күз пешү диагнозы белән хастаханәгә салалар. Бер көн алдан ашыгыч медицина күрсәтү хезмәте дә шуңа шалтырату кабул итүен хәбәр итте. Газ бистәсенең 10нчы комплексында яшәүчеләрнең йозак ярыгына билгесез мәддә сиптерәләр. Нәтиҗәдә 11 һәм 12 яшьле кызлар зыян күрде. Аларны Кама балалар медицина үзәгенә илттеләр. Здесь была оказана экстренная медицинская помощь. Биредә аларга ашыгыч ярдәм күрсәтелде, пациентларның хәле канәгатьләндерерлек, барлык кирәкле анализлар алынды, тормышларына куркыныч янамый. Аларны тиздән хастаханәдән чыгарачакбыз.
Мәктәп укучылары язгы каникулларда ял иткән арада ЮХИДИ инспекторларының эше артты. Бу чорда балалар катнашында булган юл хәрәкәтләренең дә үсүе ихтимал. Ел башыннан алар катнашында 13 юл хәрәкәте теркәлде. Хәрәкәтләр күбрәк машина йөртүче аркасында килеп чыга. Аларны булдырмый калу максатыннан ЮХИДИ дәрәсендә төрле акциялар оештырыла. Һәр очракта да диярлек балаларны җәяүле юлларында бәрдереп китәләр. Нигездә машина йөртүчеләр гаепле, әмма балалар да кагыйдәләрне боза. Приходилось ли тебе когда-нибудь нарушать правила дорожного движения? Кайчандыр иптәш кызым белән велосипедка утырып юл аша чыкканда кызыл ут янганын көтеп тормадык. Тиз генә йөгереп чыктык. Да, приходилось. Кагыйдәләрне еш бозам, кызыл ут янганда да юл аша чыгам. Мин кагыйдәләрне бозмыйм, яшел ут янганда гына юл аша чыгам. Балалар һәм аларның әти-әниләре белән әңгәмәләр уздырыла, әмма машина йөртүчеләрне кагыйдәләрне бозмаска өйрәтергә кирәк ди белгечләр. Шоферлар салонда утырган пассажир балалар өчен дә җаваплы. Шуңа күрә март азагына кадәр инспекторлар бала төп пассажир акциясын уздыра. Моны машина йөртүчеләр дә хуплый. Ну, конечно, важно. Бу бит синең балаң, чит кешенеке түгел, баланың каешын үзеңнекен эләктереп куйган кебек гел каптырып йөрергә кирәк. Бу мәҗбүри. Случаев не было? Балалар катнашында хәрәкәткә эләккәнем юк, очраганы да булмады. Каешны эләктереп йөрергә кирәк дип саныйм. Профилактика максатыннан Нур яшьләр үзәгендә ЮХИДИ идарәсе белгечләре укучылар арасында викторина уздыра. Сораулар төрле, әмма барысы да юл хәрәкәте иминлегенә багышланган. Не просто на кругозор. Бу викторина балаларның белемен генә тикшереп калмый, сораулар сабыйларның ни дәрәҗәдә тапкыр булуларын, логик сәләтләрен ачыкларга ярдәм итә. Балалар сорауларга бик теләп җавап бирә. Сораулар уникаль. Минем мондый активлык күргәнем юк иде. Бу сорауларга җавапны интернет аша табу да кыен. Инспекторлар балаларга яктырткыч элементлар булган киемнәр киеп йөрергә киңәш итә. Чит илләрдә мондый тәҗрибә күптәннән кулланыла. Шулай ук ЮХИДИ хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне юлда йөргәндә тагы да игътибарлырак булырга чакыра. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Максим Орлов, яңалыклар. Машиналарын тиешсез урыннарда калдыручылар белән яңа төрле көрәшәчәкләр. Шәһәрдәшләребезгә Androidларда урнаштырылган халык инспекторы кушымтасы белән кулланырга тәкъдим итәләр. Әлеге кушымта ничек эшли, хәбәрчебез күреп кайтты. Бүген шәһәрдә 200 мең тирәсе автомобиль исәпләнә. Аларны еш кына тротуарларда, газоннарда, балалар мәйданчыкларында күрергә мөмкин. Кагыйдә бозучылар белән төрлечә көрәшеп карадылар. Хәзер исә сак хезмәткәрләре тагын бер ысулны тикшереп карамакчы. Androidларында халык инспекторы кушымтасы булган һәркем дә шоферларны парковка урыннарын дөрес сайларга өйрәтүдә катнаша ала. Достаточно сфотографировать его и автоматически этот... Машинаны фотога төшерүдә җитә. Шуннан соң мәгълүмат автомат рәвештә Казанга информацион технологиялар үзәгенә җибәреләчәк. Модератор шундук беркетмә төзергә кеше билгели. Шуннан соң мәгълүматны шәһәр ЮХИДИ идарәсенә җибәрәләр. Җәяүлеләр мондый мобиль кушымта ярдәмендә дөрес урында тормаучы автомобильләр проблемасын чишеп булачак дип өметләнә. Куярга ярамый инде. Кирәкмәгән җирдә подзнак куярга ярамый. Пешеходка мешает мәсәлән. Тут машина стоит. Җәяүле юлында машина тора, аны әйләнеп үтер өчен боздан йөрергә кирәк. Аягымны сындырдым, әле яры якында ярдәм итүчеләр табылды. Стояла машина поперек. Юл өстенә машина куйганнар, мин таеп егылып чак кына машина астына эләкмәдем. Ярты ел эчендә халык инспекторы кушымтасы ярдәмендә 200 гариза кабул ителгән. Шуларның яртысы буенча машина йөртүчеләр исеменә штрафлар салынды. Әмма штрафлар халык инспекторы гына проблеманы хәл итә алмаячак әлбәттә. Киләчәктә буш мәйданнарда машина кую урыннары булдырырга ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, яңалыклар. Чаллы Ак мәчетендә балалар һәм яшүсмерләр арасында Коръән уку буенча республика күләм бәйге узды. Быел ул 20нче тапкыр оештырыла. Катнашучылар саны да елдан-ел арта. Дини чарада быел республиканың төрле район шәһәрләреннән килгән 200-гә якын бала катнашты. Бәйгегә күрше Удмуртия республикасыннан да килделәр. Катнашучыларны 4 яшь төркеменә бүлделәр. Коръән укучыларның иң кечкенәсенә нибары 3 яшь. Оештыручылар фикеренчә, әлеге дини бәйге бәйрәм дә, тәрбия чарасы да. Тулырак алдагы сюжетта. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Башларында кечкенә яулык, түбәтәй кулларында Коръән китабы. Төрле шәһәр районнардан килгән әлеге балаларны дин берләштерә. Кайберәүләрнең бәйгедә беренче тапкыр гына катнашуы түгел. 20 ел эчендә Коръән укучылар бәйгесе гаилә бәйрәменә әверелгән. Бирегә катнашучылар үзләренең әти-әниләре, туганнары белән килә. Үзебезнең анагыбызны белгәнен, укыганын күрсәтергә, кеше арасында аралашсын өчен, өйрәнсен өчен ныклап. Килдек менә гаиләм белән.
İki malayımla hem bir kızımla geldim. Bir ümmet bulup, bir fikirde bulup, oralaşıp yaşarga diye niyet bilen hem de bağlarım da şunday niyet bilen onlar kardeşlerin, tuğanlarını kurup kaytırlar diye niyet bilen geldik. Бәйге кагыйдәләре буенча катнашучылар иңелек үзләре әзерләп килгән сүрәләрне сөйләргә тиеш. Оннан соң аларга Коръәнне укып күрсәтергә тәкъдим ителде. Әмма моннан тыш балаларның үз-үзләрен тотышлары да игътибарга алынды. Ок мәчетнең беренче катында үз осталыкларын малайлар күрсәтсә, икенче катта кызларның белемнәренә бәя бирделәр. Быел бәйгедә 93 кыз катнашты. Бик әзерлекле кызлар, малайлар келдиләр. Мин инде кызларда жюри агзасы булдым. Һәм әгәр дә чагыштырсак, инде хәтта Коръәннең 30 өлешенең 20 өлешен ятлаган кызлар бар. 20 жүз ятлап килгән кызлар бар. Коръән укучылары арасында оештырылган бәйге нәтиҗәләре буенча иң яшь катнашучы малай һәм кызны электрон Коръән белән бүләкләделәр. Һәр яшь төркемендә 6 җиңүче белгеләнде, аларга махсус бүләкләр тапшырдылар. Айгөл Яносова, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Коръән уку бәйгесенең тулы репортажын сез Кыйбла тапшыруда карый аласыз. Ул эфирга җомга 27 март көнне Шоу ТВ центр каналында 18 сәгать 50 минутта эфирга чыга. Бүген Күңел радиосына кунакка Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи килде. 1 сәгать вакытын ул туры эфирда радио тыңлаучылар белән аралашуга багышлады. Әңгәмә вакытында артист тамашачылар белән берлектә Хәнияне нәрсә шаккатырырга мөмкин дигән сорауга җавап эзләде. Иң кызыклы фикер җиткерүчегә җырчы үзенең Шоуда булачак концертына автографы куелган билет бүләк итте. Минзәләгә турыдан-туры юл тотабыз, Алла бирсә. Аннары инде иртәгә Менделеевск каласында, аннары Түбән Кама каласында чыгышыбыз булачак һәм 28-29 үземнең яраткан шәһәремдә Ярчаллы сәхнәсендә Сара Садыкова исемендәге концертлар залында тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Яңалыклар тамашачысы өчен дә Хәния Фәрхидән күчтәнәч бар. Шоу ТВ телекомпаниясенең рәсми сайтында язылган сорауга дөрес җавап бирүчене 2 кешелек билет көтә. Бокс буенча Идел буе федераль округы беренчелегенең җиңүчеләре билгеле. Олимпийский спорт комплексында юниорлар арасында уздырылган ярышта Чаллыдан 5 спортчы яклады. Шуларның 3-се үз авырлыклары категориясендә чыгыш ясап, җиңүчеләр сафында. Татарстан җыелма командасы гомуми зачетта беренче урын алып, көчле саналучы Оренбург, Пенза һәм Пермь төбәкләрен узып китте. Безнең спортчылар күз алдында үсә һәм аларны тагын да яхшырак нәтиҗәләргә ирешер өчен бөтен мөмкинлекләр бар, дип ассызыклый Чаллының бокс федерация җитәкчелеге. В этот раз увидели на самом деле настоящий. Бу юл чыннан да матур чын юниор боксын күрдек. Безнең егетләрнең зур бокска күчү өчен мөмкинлекләре бар. Шуңа күрә күчмә ярышларга чыгар өчен матди ярдәм күрсәтергә тырышачакбыз. Бу команданың киләчәге өметле. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалимов булды. Киләсе очрашуларга кадәр. В молодежном центре НУР большая распродажа женского пальто от 2500 до 6000 рублей. Абдулфат Сабин. 2-нче, 3-нче, 4-нче апрель Яршаллы, 6-нче апрель Түбән Кама. 12+. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Хөрмәтле тамашачылар, 6 апрель 19 сәгатьтә Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Татарстанның ат казанган артистлары Артур Мингазов һәм Марат Галимов көтеп калабыз. В молодежном центре НУР большая распродажа женского пальто от 2500 до 6000 рублей. Концертлар күп. Кайсысына барырга? Кемне тыңларга? Күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сара Садыкова исемендәге концертлар залында.
Телерадиокомпания «Челны ТВ», театр моды «Арт Каприз» представляют финал городского конкурса красоты «Супер Леди Шоу 2015». Не пропусти! Уже сейчас голосуй и выбирай «Леди интернет-симпатий» на сайте tvchelны.ru.